Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. Башкортстан, Татарстан. Бу малай кадәр югалы дип сөйлисездер әле. Чыкмый башладым. Ну, дөресен әйтсәм, әле инде глобальный нәрсәләр булганы юк. Шунларга сөйләргә дә сүз бетте, дөресен әйтсәм. Шулай үзегездә бер инде аны нинди матурлык. Яңалыклар булса, языгыз миңа комментарий, Telegram каналларымны беләсез. Номерын кайдадыр шунда бар. Вот, язып торыгыз, үзегез бер инде идеялар подкидывайте. Не чечки, не матур. Машаллах, розалар. Үстүмө шул нинди матурлык. Подкидывайте идеи. О, такие всякие красивые это. О чем говорить, что там разжевывать, пережевывать. Будем выпускать все. Язып торыгыз. Мен мында, Аллаха шүкүр, потихоньку. Шундай хәл.